кишләр җитте. Шундый матур инде. Күл буенда шәфәк нурлары. Шул шәфәккә карап озак тордым. Иркәләнеп суздым кулларым. Кычып алдым кулларымны сузып, су буенда үскән талларны. Тынычланып калды күңелләрем. Ләззәт чорнап алды җаннарны. Тыныч матур кичләр телим сезгә. Тормыш күкләрегез яктырсын. Йоклардан торган турыга бер Раббыбыз таңнар аттырсын. Шәфәк нурларында бик килешә суга төшкән матур шәүләсе. Тал чыбыкларыдай нечкә инде. Басып торган кызның гәүдәсе. Автор Гөлнур Галимова.